أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Барлык мактаулыкларыбыз, хәмд сәнәләребез ихластан бер Аллаһка булсайды. Һәм сөйкле пәйгамбәрбез Мөхәммәд Мустафа саллаллаһу алейхи ва саллям нур шәрифенә шулай ук ихластан булган. Аны чиксез яратудан, күңелләребезнең түрләреннән чыккан салават шәрифәләребез, дуа саламнарыбыз тиешле дәрәҗәдә ирешеп торса иде. Аллаһ Тәала һәрберебезгә шушы гомеребезне пәйгамбәребезнең сөннәтенә муафиq рәвештә яшәп үтеп, шул сәбәпле кыямат көннәрендә, мәхшәр мәйданнарында, авыр вакытларда, беркемгә ярдәм итә алмаганда, мохтаҗлыкта калганда пәйгамбәребезнең бик шәфакатьләренә ирешүне насыйп әйләсә иде. Шулай ук дуа саламнарыбыз пәйгамбәребезнең әһле бәйтенә, сахаба кирамнарына, барча анбия һәм мөрсәлиннәргә, кыямәткәчә аларга изгелеккә ирешүчеләрнең рух шәрифләренә, шулай ук һәрберебезнең мөселман кардәшләрем, дуа мөтип ятучы, без дуга тиешле булган әрвахларыбызга да ирешеп, аларда сөенеп, шатланып, бездән разы булып калсалар иде. Аллаһ Тәала шушы Рамазан айын безгә бәрәкәтле кылса иде. Шушы Рамазан айларын гыйбадәттә үткәрергә һәм иң беренче чиратта шушы Рамазан айында без үтәргә тиешле булган уразаларны кимчелексез үтеп, һәм дә уразадан тышта гамәл гыйбадәтләребезне, изгелекләребезне арттырып, Рамазан айы артында булган, ураза тоту артында булган бөтен бәрәкәт фазилатларга ирешүне Аллаһ Тәала һәрберебезгә насыйп әйләсә иде. Мөселман кардәшләрем, янәдән менә инде шушы Рамазан айында очрашабыз һәм үткән вагазларда кем тыңлап барды, без аердык. Рамазан белән уразаны аердык. Күпчелек вакытта инде дөрестән дә Рамазан айы ул ураза айы, ләкин уразадан да тыш бу изгелекләр кыла торган, Аллаһ Тәаләгә якыная торган ай. Монда инде бик күп бәрәкәт фазилатлар бар уразадан тыш. Ураза бу айның төп гыйбадәте. Һәм мөселман кардәшләрем, хәзер менә уразага кайгылышлы кайбер нәрсәләрне белеп китик. Мөселман кардәшләрем, ураза ул тыелу дигән мәгънәне аңлата. Шәригать күзлегеннән караганда ураза нинди гыйбадәт соң ул? Нинди гамәл соң ул? Нәрсәдән тора соң ул? Таң атканнан кояш байган хәтле ашамыйча, эчмичә якынлык кылудан тыелып тору. Менә аның шарты. Менә ураза ул шундый тыелып тору, нәрсәдән? Ашамыйча, эчмичә, якынлык кылмыйча. Мөселман кардәшләрем, аның көне шушы Рамазан айында 30 көн ул дәвамлыгында караганда. Һәм әлбәттә уразаның үзенең тәртипләре бар, максатлары бар, фазилатлары бар, бәрәкәтләре бар. Булар турында һәрберсе аерым сөйләшергә кирәк. Инде менә бу уразаның дәрәҗәсенә килеп караганда, барыбыз да белә, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям бөтен хадис җыентыкларында беренче урыннарда торган хадистә белдерә инде. Ислам дине 5 баганага нигезләнә диде: иман, намаз, ураза, закат, хаҗ. Менә ислам дине нәрсә дигәндә, ягъни мөселман кем? Мөселман ул шундый кеше. Ул иманлы, ягъни иман дигәндә аның фикерләре дөрес. Ул Аллаһ Тәаләгә иман китергән, Аллаһ Тәалә безгә белдергән бөтен фикерләрне кабул иткән. Иман китерү ышанган кеше. Аллаһка гына түгел. Аллаһ Тәалә китергән фикерләрне, тормышка карашны кабул иткән. Һәм инде ул буйсынган. Буйсыну дигәндә нәрсә? 4 гыйбадәт күзәтелә. Намаз, ураза, закат, хаҗ. Менә һәрберсен урынын карап китсәк, шартларын карап китсәк, кыска гына. Закат нәрсә ул? Елга бер тапкыр малынны исәплисендә, хайваннан булсын, игенлекләрдән һәм 3 төрле нәрсәдән, һәм матди байлыктан анда алтын, көмеш, анда байлыкларын идәге аның үзенең тәртибе бар, үзенең исәпләү таблицалары бар. Шулай бит. Хайван асрыйсын икән, исәплисен, тиешле дәрәҗәгә җиткәнме? Аһа, җиткән, артып киткән. Арткач, шул артканнан карыйсында таблица, кем бухгалтери белән таныш. Аһа, шуны хәтле арткан, димәк мин моны хәтле бирергә тиеш. Игенлекләрем бар икән, ашлыкларым бар икән, монсы гошур садакасы дип бәрәңгеләр үстерәсен анда. Карады, нәрсәдән син садака чыгарасын? Аһа, бу әйберләр миндә бармы? Үсәме? Үсә. Күләмен үлчәден, артып киттеме? Аһа, шуны хәтледән шуны хәтле. Гошур 10-1 дигән сүз инде. Гошур садакасының шарты 10-1. Аһа, бал алдыммы? О, быел күпме алдым? Менә 1 тонна. Димәк, мин күпме бирергә тиеш? 1 тонна, 10-1, 1 сетнер. Бу мәҗбүри садакалар, шулаймы? Акчаны исәпләден, күпмедер Аллаһ куйган чиктән узып киттеме? 40-тан 1-ен түлисен. Димәк, бу нинди гыйбадәт? Менә исәпләден, бер нәфсем белән көрәштең дә бирәсе килми, ну тиеш, Аллаһ кушкан, куркам Аллаһтан, Аллаһ бирде бу малны миңа, бирмәсәм мин гөнаһлы булам, кеше хакын ашыйм дип, син инде үзең белән көрәштең дә, кулыңны куйдың да бирдең. Бетте. 1 ел буе син бу гыйбадәт синең өстә юк. Хаҗ. Хаҗында шарты бар. Сәламәт булсаң, байлыгың булса, гомергә 1 тапкыр. Менә бу шарты юк икән, гомер буе уйламыйсың да хаҗга баруны. Юк, нишләтәсең инде. Һәм син соралмыйсың да кыямат көндә. Бу синең өстә тормый.
Инде мөмкинлеген булып бер тапкыр кылып кайттымы, тынычландың, башка бу гыйбадәтең юк синең. 4 гыйбадәтнең шушы икесен карадык. Инде мөселман кардашларым, икесе калды. Бу намаз, ураза. Намазны беләбез инде. Менә намаз иң төп гыйбадәт. Безнең тормышыбызда урын алган намаз ул көндәлек. Ул 5 вакыт намаз, балигъ булганнан үлгәнчә хәтле, моның бернинди шарты да юк. Менә бу намазның шарты юк. Анда фәлән, аның шарты балигъ булсан, акыллы булсан, булды. Синең өскә төште, син байны, фәкыйрны, нинди генә авыру белән уртсан да, нинди генә хезмәттә булсан да, син анда тимер эртү цехында эшлисеңни, 1000 градус исседә, син подводный лодкада йөрисеңни, син космоска очтыңни, ярты ел буе йөрисең, самолетта, нинди генә хезмәттә булсан да, намаз укырга тиеш. Калдырырга бернинди шарты да юк. Шуңа күрә бу инде менә төп гыйбадәт, менә аннан кала бик зур урын, шулай ук бу ураза. Намаз бик зур кешедән тырышлык сорый. Ул вакыт сорый көн саен, тырышлык анда белем сорый көн саен бу. Ураза елга бер тапкыр. 11 ай яшәдең, юк синең бу вакытың. Менә Рамазан аена ирештеңме? Ураза 30 көн. Менә тәртибе. Шушы төп тәртибе ураза тотуны шушы. Инде мөселман кардәшләрем, менә икенче мәсьәлә. Син уразаны тоттың, ләкин ички шартлары бар, аларны үтәмәдең, уразадан тотуын тоттың, ураза артында булган бәрәкәт фазиләтләргә ирешә алмыйсың. Анда бу уразан синең тоткан галыш кишен ярый. Ураза тотты, Аллаһ Тәгалә әйтте, өстен төште, гөнаһысы юк моның. Бу өстеннән төшерде. Гөнаһ ярлыккануга ирешү өчен, шушы уразаның тәэсире булып, у синең тормышыңа тәэсир итсен өчен, сине үзгәртсен өчен, аның башка шартлары бар, ички шартлары бар. Син буларны үтәмисең икән, белмисең икән, синең уразаң галышка гына була. Ураза артында бәрәкәт фазиләткә ирешмисең. Үтәдең, гөнаһысы юк. Менә бит шулай була бит. Һәрберебез ниндидер субботникка чакыралар эштән. Чагасы килми, бөтен кеше чыкты. Чыкты, кемдер килде, субботникның төп өлеше таләп ителгән нәрсә, син иртәдә, мәсәлән, 4 сәгать син шунда булырга тиешсең. Пишапка кидән, йөрергә тиешсең, анда күренергә тиеш. Килдең, исемен язган, галышка куйдылар, 4 сәгать йөрдең, бер нәрсә эшләмәдең. Галышка бар, сине иртәгә җитәкче, ник килмәдең дип әйтми, булган, булды, өстән төште, бернинди претензия юк, субботникта булган. Ну, кешеләр арасында төрлесе бар, шулаймы? Кемдер килде, 4 сәгать эшли ихластан. Тырыша, чистарта, нинди эш кушылган эшли, бу кеше белән теге кешенең бәясе икенче. Мондагы җитәкче булмады дип әйтмәсә дә, булмаганнар өчен җәзага бу кирмәсә дә, аннан риза түгел. Әлбәттә, теге кешене күрде, күңеле тулды, аңа премия бирә, аңа ярдәм итә, ул кеше турында яхшы фикер булды. Бу икенче инде. Менә уразада шулай. Тышкы яктан ашау, ичүдән һәм җинси мөнәсәбәттән тыелу. Тыелдымы, уразан өстән төшә, бурыч буларак. Ну, бәрәкәт фазиләтләренә ирешү өчен, мөселман кардәшләрем, бик күп тырышлык куярга кирәк. Һәм ул безнең гыйбадәтләребез арасында иң зур урын алганнарның берсе. Ул бик зур тырышлык сорый. Бик зур сабырлык сорый. 1 ай буе, 30 көн буе шушы мәшәкатьне үтәргә кирәк, шушы нәфс теләкләрен басып торырга кирәк. Мөселман кардәшләрем, инде менә бу гыйбадәткә килгәндә, намаз, ураза шикелле, хаҗ кылу, садака бирү, бу безгә генә бирелгән гыйбадәт түгел. Элекке кавымнарга да, элекке пәйгамбәрләр вакытында да шушы гыйбадәтләр бөтен яшәеш тарихында кешеләргә йөкләнә иде. Ну, аларның күләме икенче булган мөмкин, садаканы икенче төрле исәпләнелә, хаҗда икенче төрле кылына, хаҗ кылу гыйбадәте дә булган. Шулай бит. Ураза тотуда булган шуның шикелле, намазда булган. Ну, икенче төрлерәк, икенче вакытларда. Шуңа күрә ураза тотуда ниндидер бер яңа гыйбадәт түгел. Һәм Коръәндә дә Аллаһ Тәгалә шушы йөкләнгәндә Бакара сүрәсендә аят килә башлый. Беренче аят: "Эй сез иман китергәннәр", ди Аллаһ Тәгалә әйтә, "Сезгә ураза тоту йөкләнелде, элекке кавымнарга, сезгә яшәгән кавымнарга йөкләнелгән шикелле, бәлкем сез тақвалыкка ирешерсез", диде. Һәм элекке вакытта да ураза шулай ук иде. Алар да шушы 3 нәрсәдән тыелырга тиеш иде: ашау, ичүдән, якынлык кылудан. Һәм әлбәттә, ураза тотуның инде иң төп шарты, бусы үтәү шартлары, аның нияттә. Син моны Аллаһ ризалыгын өмет итеп үтәргә тиешсең. Бу инде мөселман кешенең бөтен гыйбадәттәге, бөтен эштәге нияте. Шушы гамәле белән Аллаһ Тәгаләгә якынаю, Аллаһның ризалыгына ирешү. Аллаһ ризалыгына ирешә аласың икән, ул синең гөнаһыңны да ярлый, ул сине югары дәрәҗәләргә дә күтәрә. Шуңа күрә бу ният төбелеше, менә бу ниятендә дә кимчелек булырга тиеш түгел, һәм иң төп нигезе булган 3 нәрсәдә: ашау, ичүдән тыелуда һәм якынлык кылудан тыелуда кимчелек булырга тиеш түгел. Шунда кимчелек бар икән, ураза инде өстән төшми.
Шуңа күрә мөселман кардәшләрем, кемдер анда тукта, менә ураза тотсан, сәламәтлек яхшыра икән, сәламәтлегем яхшырмасмы, авыруым китмәсме дип, ниндидер башка ниятләр белән, яки менә бөтен кеше тота, мин дә тотмыйча йөри алмыйм шин, аны кодагый да тота башлаган. Мин тотыйм әле, кодагыйдан калып булмый инде дип. Шундый башка ниятләр катнашты икән, бернинди кимчелеге юк, шулай ук эштера, үзен тыя, ураза юк. Аллаһ Тәала кабул итми. Чөнки ниятте ялгышлык булырга тиеш. Яки киресенчә, Аллаһ ризалыгын өмет итәләр кемнәрдер. Тукта, 3 көн тотып карыйм әле, 3 көн башында, 3 көн уртасында, 3 көн ахырында. Мөселман кардәшләрем, ураза кабул булсын өчен тотасын икән, аның көне билгеләнгән. Рамазан аенда һәм 30 көн. 9 көн генә түгел. Шуңа күрә монда да инде ниндидер анда ашауда яки дөрес кулланмыйсыңга харам ризыклар кулланыла яки башка нәрсәләр икән, бу вакытта да ураза юкка чыга. Менә монда без карап киткән аятта Аллаһ Тәала буйра, иман китергән кешеләргә дә: "Я аyyuhallazina аману", ягъни сез иман китергән кешеләр ди. Сезгә кутиба алейкумус сияму, сезгә язылды, билгеләнде. Ураза тоту элекке кавымнарга язылган кебек. Аллаһ Тәала әйтә аладыр иде: "Сезгә ураза тотуны йөклим. Сез иман китергәннәр, ураза тотыгыз." Аллаһ Тәала әйтте, элеккеләргә йөкләнгән шикелле диде. Монсы нәрсә өчен? Димәк, ураза тоту гыйбадәте элек кавымнарда да булган. Аллаһ Тәала дәрәҗәсен күрсәтә. Димәк, ураза тоту кешелек тарихында даим булган. Аллаһ Тәала яхшырак белә. Димәк, кеше җир йөзендә бәхетле булу өчен, сәламәт булу өчен ураза тоту гыйбадәте булырга тиеш. Аллаһ Тәала кешенең тәнен шулай яраткан. Кеше елга бер тапкыр Аллаһ кушкан вакытларда ураза тотарга тиеш. Моның дәрәҗәсен күрсәтә. Бу гыйбадәтнең дәрәҗәсе бу элегелектән килгән гыйбадәт. Элегелектән йөкләгән, димәк, кешегә кирәк. Бәхетле булу өчен дә, сәламәт булу өчен дә, башка бөтен нәрсәгә ирешү өчен кешенең тормышында 11 айдан соң 1 ай ураза тотылырга тиеш. Тотмый икән, димәк, ул күп нәрсәне югалта. Мөселман кардәшләрем, менә ураза тоту нәрсә соң? Карагыз әле, ашау ишүдән тыелабыз һәм якынлык кылудан. Бу дөньяда кешене гөнаһка батыра шушы 3 теләк. Яхшырак ашыйсы килә, булганны канагать түгел, яхшырак нәрсәләр ишәсе килә, шушы тән теләге артыннан бара. Бара да гөнаһка кирип китте. Һәм җинси теләк сәбәпле инде җир йөзендә гөнаһлар шиксез. Мөселман кардәшләрем, син 1 ай буе шушыны тыеп куйдан, үзеңне бастын, ашаудан тыеласың, нәфсеңне тыясың, тәрбиялисең. Шайтанның бүтән тәэсире шушы теләкләргә тәэсир итә. Аны теге тәмләй бар, бу тәмләй бар. Хаман этәрә, хаман шушы хисләр аша безне этәрә, әгәр дә без моны туктатмыйбыз икән, без моны үзебез туктата алмыйбыз. Без аны сизмибез. Әгәр дә кешенең уразасы юк икән, ул шушы теләк артыннан күпмедер вакыттан соң барбыр гөнаһка кирип китте. Һәм бүтән гөнаһларның сәбәбе шушы 3 теләк артыннан яшәү. Яхшырак яшәү, яхшырак эчү, яхшырак тормышта кичерү, тәнне яхшырак җирдә ялыттыру, яхшырак өйдә йөртү, яхшырак машинада йөртү. Менә бер тапкыр син шуны басып куйдың 1 ай буе. Аллаһ Тәала шайтаннарны багаулап куйды, шайтаннар тәэсир итә алмый, син шушы үзеңне тәрбияләдең. Синең кешелек сыйфатларын, башка сыйфатларын өстенлеккә чыга. Бу начар нәрсәләрне басып куйдың үз урынына. Менә бу кирәк. Чөнки шайтан ураза тоту сәбәпле кешенең кан тамырлары кысыла һәм шайтан безнең кан тамырларында йөри, аңа да уразадан соң кешегә тәэсир итүе авыррак булачак. Ул тырышачак һәм инде Рамазанна ераклашкан сайын шайтанның тәэсире көчәячәк. Без инде янәдән тагын 1 елдан соң ураза белән аның басып куябыз шайтанны. Үзебезне яңадан бер кешелек сыйфатларына тартып куябыз, кертеп куябыз, тәрбиялибез. Һәм Аллаһ Тәала да менә егетләргә, сез егетләр диде, кем инде анда мөмкинлеге бар өйләнергә, үзегезне шушы никахланыгыз, өйләнегез диде, йөрмәгез, өйләнегез. Чөнки өйләнү иң яхшы безне гөнаһтан саклаучы. Шайтан кешене әллә инде гөнаһларга алып бара җир йөзендә. Әллә инде гөнаһлар барыгыз да беләсез, шулай бит. Әллә инде түбәнлекләргә төшерә. Инде мөмкинлеге юк икән. Акчан юганда ниндидер сәбәпләр бар. Ул вакытта бер генә юл кала. Ураза тотыгыз диде. Тотмыйсың икән, син шушы шайтанны багаулый алмыйсың, һәм дә инде шушы ураза артында булган бәрәкәткә ирешә алмыйсың. Мөселман кардәшләрем, менә элекке кавымнарга ураза йөкләнелгән булган, ялгышмасам, айга 3 көн, тутырга тиеш булган ай сайын 3 көн, һәм инде Нух алейхиссалам вакытыннан бирле ул шушы тәртип булган. Һәм мөселманнар да беренче вакытта уразаны шулай тотканнар. Чөнки менә бу безгә, менә безнең өчен хас,
Ramazan ayında ураза тотыгыз ай буе дигән аят килгәнче, бу аят килгән иде. Һәм мөселманнар шулай тотты, элекке кавымнар тоткан шикелле. Һәм беренче вакытта тәртипләрендә дә үзгәлекләр булган, элекке кавымнардагы шикелле. Аллаһ Тәгалә әйтә, әгәр дә сез авырсагыз яки сәфәрдә булсагыз, шул ук вакытны икенче вакытта тотасыз диде. Инде беренче вакытта сәфәрдә булмаган һәм дә авыртмаган кеше таза сау сәламәт ураза тотала, ләкин аңа мәҗбүри йөкләнелмәгән. Аңа әйтелгән, яки ураза тотасың килми икән, сайлап ал. Фәкыйрь мискиннәрне туендырасың бер көн ураза өчен, бер көн мискин фәкыйрьне туендырасың. Ләкин инде Аллаһ Тәгалә өстәп куйган, ләкин ураза тоту сезнең өчен хәерлерәк, сайлау мөмкинлеге булса да ураза тоту сезнең өчен хәерлерәк, әгәр сез белсәгез иде диде. Аллаһ Тәгалә үзе мөмкинлек бирде. Син таза сау сәламәт тотасың килми, акчан чыгарып бирден, мискин фәкыйрьне ашаттың да үстән төште. Но Аллаһ әйтә, тотсагыз хәерлерәк диде. Димәк, тотмасан, гөнаһлы булмыйсың. Инде шуннан соң килгән аятлар Бакара сүрәсендәге Шәһру Рамадан аллази унзила фиһи аль-Куръан дип Аллаһ Тәгалә китә, сез аны барыгыз да беләсез. Рамазан ае турында китте. Аллаһ Тәгалә кирип китте Рамазан аена. Элек ул Рамазан аенда түгел иде. Рамазан аенда Куръан инде диде. Ул сезне туры юлга күндерә һәм хаклык белән батылны аерып бирүче ачык шушы китап диде. Һәм Аллаһ Тәгалә шуннан соң әйтте, кем дә кем Рамазанга ирешсә инде ураза тотсын диде. Менә бу Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва саллям уммәтенә Аллаһ Тәгалә уразаны үзгәртте. Шушы аятның монсы килгәннән соң инде мөселманнар Рамазан аенда ураза тота башлады һәм бер ай. Без беләбез, Һиҗратның 2нче елында фарыз кылынды. Димәк, инде җир йөзендә 10 елдан артык ислам пәйгамбәре саллаллаһу алейһи ва саллям 10 ел Мәккәдә яшәп, Мәдинәгә күчкән 2нче ел Һиҗратта аңа алар уразаны элекке кавымнар шикелле тотканнар. Менә шушы 2нче елда гына ул фарыз кылынды һәм инде пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям билгеле бер 9 ел ураза тоткан үз гомерендә. Һәм элекке кавымда да, элекке уразада үзенчәлек булган, төнне ашарга, ишәргә яраган, ләкин йоклаганчы. Әгәр дә син йоклап алып торсан, моннан соң ярамый төн. Әле төн бар, йоклап тордың, бу ярамый. Һәм инде башта шулай тоталар. Шуңа күрә мөселман кардәшләрем, менә бүген инде вагазыбызда без уразаның дәрәҗәсен карадык исламдагы. Ул төп гыйбадәтләрнең берсе. Ул безнең тормышыбызда булырга тиеш. Әгәр дә син ураза тотмыйсың икән, син бик күп нәрсәләрдән мәхрүм буласың. Ураза ул безнең кеше булып калу өчен бу дөньяда, сәламәт булу өчен ул безнең тормышыбызда булырга тиеш. 11 ай яшәдең, 12нче айны ураза тотасың. Әгәр дә юк икән, димәк сәламәтлектә проблема, яшәештә проблема, ураза тотмау артында булган шушы бүтән начарлыкларга ирешәсең. Ураза сиңа калкан түгел. Шуңа күрә аңлаганымча, ураза 2 этапта, мөселманнарга 2 этапта булган. Беренче этапта ул инде шулай элекке кавымнар шикелле, әкренәп инде кемнәрдер менә шушы беренче аят булгач ирек булган, кайберләре тотмаган. Аллаһ Тәгалә әйтсә дә, ураза тотсаң хәерлерәк, менә фәкыйрь ашатсаң була, күбесе фәкыйрь генә ашаткан, ураза тотмаган. Инде менә шулай әкренәп кергәннәр. Кемнең иманы көчле, Аллаһ Тәгалә бу хәерлерәк эш дигәч, ул шуңа ябышкан. Кемнәрдер инде иманы зәгыйфьләре үтисе килмәгән, мөмкинлек бар икән, ул җиңел вариантны алган, акча түләгән дә кытылган, әкренәп кергәннәр. Инде вакыт җиткән, Аллаһ Тәгалә кем Рамазанга ирешсә диде, ураза диде. Һәм менә безгә инде Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва саллям уммәтенә ураза яңа төрле. Рамазан аенда бер ай, 3 көндә түгел, уртада да түгел, ул 30 көн. Аллаһның ризалыгын өмет итсәң, уразаның бәрәкәт фазиләтенә ирешергә теләсәң, таза сау сәламәт икән, син 30 көн ураза торырга тиешсең. Инде уразаның калган тәртипләрен без соңыннан карабыз. Икенче вагызларыбызда Аллаһ Тәгалә насыйп итсә, кемнәргә тотарга ярамый, тотмасан нишәргә кирәк, ничек үстән төшерергә кирәк, нинди эшкә яклары бар, тагын нәрсәләр эшләргә тиеш. Шушы уразага бәйле. Иншалла, Аллаһ Тәгалә насыйп итсә, без буларны карап китәрбез. Мөселман кардәшләрем, шуңа күрә инде Рамазан ул ураза ае. Бу гыйбадәткә бик игътибарлы булыйк. Аның бөтен нечкәлекләрен берик. Шушы гыйбадәтебез белән Аллаһ ризалыгына ирешергә омтылыйк. Бу гыйбадәтебезгә иң мөһиме кимчелек килмәсен. Инде кемнең әле иманы җитмәгән, кем әле үзен җиңә алмый, ләкин күңеле белән белә, ул аны үтәргә тиеш, ләкин ниндидер сәбәпләр белән үзен җиңә алмый, үти алмый, мөмкинлеге була торып та, аның өстендә фарыз булып торса да, Аллаһ Тәгаләдән шушы айны ихластан сорагыз, мөмкинлек бир. Ураза тотучылардан булсам иде киләчәктә дип, башка изгелекләрне арттыр, иман байлыкларыгызны арттырыгыз. Тормыш өчен, иман өчен, дөньябыз, ахиратыбыз өчен күп итеп дугалар кылыйк. Бу дуга кылу айы, бу изгелек кылу айы.
Шушы айны гафилләрдән үткәрмәсәк иде. Аллаһ Таала иң хәерле рәвештә Рамазанымызны үткәргә үзе ярдәмче булса иде. Чөнки без бик зәгыйф, без үзебезнең нәфс теләкләребезгә бик ияргән, тормышны, шушы рәхәтлекне бик яратабыз, бик кимчелеклебез. Аллаһ Таала, я Раббым, үзең безгә ярдәм итсәнче, без гөнаһлы, кимчелекле бәндәләреңә шушы Рамазанның бәрәкәт фазиләтләренә ирешүне насыйп әйләсәң иде.